Көбісі әйтті енді ол 2 айсызда, 3 айсызда түзелмей деп, мен тілеші больницында шөші барлық врачларға, хирургларға, глав врачларына, барлық нелерге, медсестраларға рахметімді жеткересім келеді, чүнки алардың тырышлығы білен генә бүгін мен шошы сәхнәдә, менің Аллаға шүкір бүтін жерімде түзеліп бітті дерлік 98% енді 95%. Шуңа көрә, өзіміздің тырышлық Регина Гареева бастыра менә 2 атнабы 2 көн сайын мені сутками қарап, шуңа көрә мұнда врачлардың көп тырышлығы енді. Күніне 11 банки система, 7-8 укол, ол ертең 6-тан башланады, но ауыр болды, жеңіл болмады. Инат, мен сіздің шушы хабарны жеткергәч, халық тагын комментарийларга үзенең киңәшләрен бирә башлады. Казмайын сылап бара диләр. Дуңгыз майы, каз майы, сарык майында нәрсә генә юк ия. Аларга да бик зур рәхмәт тамашачыларыма, чөнки звоноклар, әле ул комментарийсы бер, көне төн шалтырату, директ булды, анда меңләгән смс үзләренең кемнәр пешкән рецептлар ниләр. Һәм шулай да без бер апаның кайсарына икән белмим. Ул көн саен иртәгә 7-дә шалтыратадыр ия. Төнгә мин йоклаганчы хәбәрдә торадыр. Шушы рецепт белән мин терелеп чыктым. Шушы апайның рецепты белән. Монда врачлар инде һәм калганы менә шушы мазь белән улап әйткән кемнәргә соңрак әйтермен инде мазь ничек эшләдек. Инат, син авырып китсәң дә дип әйтәм, менә шу күңелсез хәл чыкса да, син концертларыңа гомумән атны китмәдең. Юк, Яшел Үзәндә безнең 14 иде, ялгышмасам 2 көнлек кичә бер мероприятие бүген татар җырында. Шулай да менә бүген суык диде, может сизелгән, сизелмәгәндер инде. Берсе бетә, икенчесе чыга, вируслар йөри бит. Тавышлар утыранчыктыр. Тавыш бетә менә кисәк кенә. Тамаклар кызыл, шулай да тере тавыш, тере музыкантлар. Это самое главное, я болем тамашачы ягынан да, һәм инде артистның үзе өчен дә.